Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Узган атнада Әлмәт җәмәгатьчелеге Василий Иванович Самойлов белән хушлашты. Узак еллар район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары, аннан район башлыгы башкарма комитеты җитәкчесенең мәгариф һәм мәдәният мәсьәләләре буенча урынбасары булып эшләгән Василий Иванович 71 яшендә вафат булды. 2016 елдан бирле Василий Самойлов Әлмәт районы ветеринар советын җитәкләде. Шул дәвердә ул республикада башка оешмаларга үрнәк булуыннан туктамады. Оешма Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм тыллары тыл хезмәтчәннәре белән эшләде. Аның җитәкчелегендә ел саен сугышта катнашучылар күмелгән урыннарда өмәләр үткәрелде. Онытылган каберләр ачыкланып, аларга һәйкәлләр куелды. У тебя последний выход, к сожалению, вот такой на сцену. Здесь ты мероприятия проводил, начиная еще, наверное, самодеятельности выступал. Вот такой выход. Умер трагически, скончался, как уже отметили, на рабочем месте. В общем, всю жизнь работал, так и на рабочем месте, в общем, его последнюю смерть его и застала. В какой-то мере по-настоящему осиротели, потому что Василий Иванович это человек, которому невозможно было быть равнодушным ни для кого. Он был ярким, активным, настоящим лидером, человеком, который умел обаять, умел добиваться своего. Утром мы с Мельфатчем обговаривали, встречались. Он тоже просил передать глубокое соболезнование родным, близким, всем. От него лично, от руководства нашей компании, от всех нефтяников. Действительно, мы потеряли очень хорошего человека. И вот я думаю, что вы все видите, очень много пришло здесь попрощаться с Василием Ивановичем. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, социология фәннәре кандидаты булган Василий Самойлов шәһәр һәм район тарихына эшен җиренә җиткереп башкара торган җитәкче, яхшы оештыручы итеп кирип калачак. Бу хакта мәрхүмне затыра килгән һәркем ассызыклады. Василий Иванович такой человек был, которому надо было правильно поставить только задачу. Остальное, технические вопросы, организационные вопросы, он решал без никаких заминки, без никаких упреков, и всегда выходил с этих мероприятий с лучшими результатами. Он очень много времени своей деятельности уделял работе по общественному порядку в городе Альметьевске. Он был всегда живее всех живых. Вот он человек, который жил и чувствовал на все грани этой жизни. Был очень энергичным, радостным, умел решать сложные задачи. Василий Ивановичның калабызның 7-нче номерлы зиратына җирләделәр. Банк учреждениеләреннән шалтыратулар аша кеше өлешенә керү, бушлай игъланнар сайты аша товарлар сату һәм сатып алу аша халыкның акча янчыгын бушату кырыгалдарларның иң популяр эш алымы булып кала бирә. Шуның бер дәлиле Әлмәт районы эчке эшләр бүлегеннән җибәрелгән коллегаларыбыз материалында. 45 яшьлек ир-ат интернет челтәрләрендә җиңел автомобильгә машина йөртүчеләр җыю турында игъланга игътибар итә. Ир үз контактларын сайтта калдыра һәм аңа тиздән шалтыраталар. Җинаятьче аңа эшкә урнаштырырга ярдәм итәргә вәгъдә итә һәм квалификация күтәрү курсларын узарга тәкъдим ясый. Шалтыратучы бер кайда да укырга кирәкми, күрсәтелгән счетка 20 000 сум акча күчерү дә җитә. Шуннан соң аңа төрле программалар буенча белем алу турындагы документ киләчәк икән хәбәр итә. Зыян күрүче уку бәясен түли һәм поездга билет көтә башлый. Нәтиҗәдә берничә көн көткәннән соң ир үзенең алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Икенче очракта әнисенә туган көнне бүләк ясыйсы килеп, 18 яшьлек егет интернетта электрон пианинога заказ бирә. Сатучыга 16 800 сум акча күчерә. Акча барып җитүне белер өчен аның белән элемтәгә керә, шалтыратырга уйлый. Җинаятьче бу вакытта телефонын сүндереп, игъланны сайттан алып атырга өлгерә. Барлык фактлар буенча да җинаять эшләре кузгатылган, тикшерү эшләре бара. Статистика буенча җәяүлене бәрү юл транспорт хәрәкәтләренең иң киң таралган төрләренең берсе. Аның төп өлеше тәүлекнең кичке һәм төнге вакытларына туры килә. Ул вакытта машина йөртүче җәяүлене вакытында күреп, хәлне бәяли алмый. Моны булдырмас өчен ЮХИДИ инспекторлары төрле акцияләр үткәрә. Чтобы водитель тебя
заметил в темное время суток, у тебя что должно быть, Надежда? Яктылыкны кире кайтару элементларын популярлаштыру, җәяүләр катнашында юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне пропагандалау максаты белән инспекторлар төрле акциялар уздыра. Алар мәктәпләрдә, балалар бакчаларында һәм хәтта шәһәр урамнарында да уза. Бу атнада мондый чаралар күп булды. Яшь юл хәрәкәте инспекторлары 25-нче урта мәктәп укучылары белән юл транспорт һәлакәтенә юк дигән акция уздырды. Алар шәһәр урамнарына чыгып, машина йөртүчеләрне тизлек режимын үтәргә һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен катгый үтәргә чакырдылар. Машина йөртүчеләргә белешмәләр тапшырылды. 9 номерлы Садко балалар бакчасы тәрбиячеләре һәм педагоглары, ЮХИДИ һәм юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары белән берлектә «Фликер минем дустым» акциясе үткәрделәр. Тәрбияләнүчеләр педагоглар белән берлектә мәгълүмати плакатлар, тематик белешмәләр әзерләделәр һәм фликерлар турында шигырьләр өйрәнделәр. Алар җәяүләргә төнге вакытта фликерлар кирәк булуын аңлаттылар. 62-нче тирәк балалар бакчасында юл хәрәкәте яшь инспекторлары белән берлектә балачакның игелекле юлы дигән чара узды. Инспекторлар балаларга танып белү уен формасында юл йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Шулай ук алар мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән микрорайон урамының макетын ясадылар һәм нәниләргә бүләк итәргә тәкъдим иттеләр. Ракета яшүсмерләр клубында яшүсмерләр белән әңгәмә оештырылды. Шулай ук Тизби идарә университеты студентлары белән очрашу узды. Балаларны юл транспорт хәрәкәтләре статистикасы белән таныштырдылар, тематик видеофильмлар күрсәттеләр, юл хәрәкәте кагыйдәләрен тойпылышсыз үтәргә, тормыш һәм сәламәтлекне саклау өчен яктылык кайтартучы элементларны кулланырга өндәделәр. Барлык катнашучылар да истәлекле бүләкләр алдылар. Язга әзерлек кыштан башлана. Азнакай районы хуҗалыкларында техниканы кышкы сакланышка кую һәм ремонт эшләре торышы тикшерелде. Әлеге чарада Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре дә катнашты. Районда көчле яңа техникалы хуҗалыклар бар. Союз агро хуҗалыгын монда үрнәк итеп күрсәтергә мөмкин. Биредә техника көчле, яңаша һәм үз мөмкинлекләреннән чыгып алынган техникалы хуҗалыклар да бар. Техникалар түбә астына куелган, язгы кыр эшләренә әзерлек йөзеннән күбесендә тырмалар ремонтланып беткән. Чәчкечләрне, тракторларны ремонтлау бара. Рейд нәтиҗәләренә йомгак ясап, Азнакай районында эш гөрләп бара. Аның киләчәге бар дип белдерде Татпотребсоюз идарәсе рәисе Рашат Шаймәрдәнов. Umuman Азнакай районында әйтергә кирәк нәрсә, моны бөтен хозяйствода да булган хозяйстволарда да гөрләп эше бара. Киләчәге бар дип әйтәсе килә. Вот моны елның 21 елның моны шулай килүенә карамастан, кешенең кәефе бар, зарплата алынган, расценкалары һәрбер кеше үзенең күпме хезмәт аласы белеп тора. Шулай булгач, кәеф белән матур итеп эшләп яталар дип әйтәсе килә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов сүзләренә караганда, механизаторлар алдына яңа елга кадәр ремонтны төгәлләү бурычы куелган. Район буенча уртача хезмәт хакы да күтәрелгән, 30 000 сумнан артык тәшкил итә. Эш хәзер инде кышлатып чыгарга һәм 2022 чәчүенә барлык техникаларны аякка бастырып, ремонтлап, барсын да күздән үткәреп, яз көне шушы составта тагы проект үткәрәсе бар. Бөгелмәнең техника йортында халкыбызның иң борынгы йолаларыннан булган Ырчык бәйрәмен уздырдылар. Бәйрәмгә 9-нчы мәктәп укучылары чакыру алган иде. Аны Ихлас ансамбленә йөрүчеләр оештырды. Алар балаларга ынтылып бара торган йоланы йон өрләү, язу, төрлечә бәйләп куллануны җанландырып күрсәттеләр. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Йонны язарга, кабага куеп эрләргә, ике ырчыкны бергә йомгакка чорнарга, катарга, аннан соң юарга, йомгакка чорнарга. Шуннан соң җылы ыекбаш башмаклар бәйләп була. Өлкәннәр балаларга шушы эш тәртипләре турында сөйли. Максатлары бер: киләчәк буын, гореф-гадәтләрне, халык традицияларын белергә тиеш. Бүгенге бәйрәмебезнең максаты яшь буынга, балаларга элекке гореф-гадәтләрне җиткерү, тапшыру. Шуның өчен без бүген Ырчык бәйрәмен оештырдык. Элек-электән килгән гадәтләр уңышны җыеп бетергәннән соң көз көне җын эрләү, җын тетү һәм инде шушы Ырчык бәйрәмен оештырганнар. Техника йорты залы чын һөнәрче йортына әверелгән. Бирдә йон эрләү җиһазлары, җылынмаларын урнаштырганнар. Элек-электән әбиләребез каба Ырчык ярдәмендә йон эшкәрткәннәр. Моның өчен Ырчык өмәсе оештырылган. Мәктәп балаларына дәрес бирүчеләр бу эшне кичкенәдән белә. Йон эрләү серләрен әбиләреннән өйрәнеп калганнар. Әбидән менә өйрәндем үзем. Анасы балаларны өйрәттем, внучкаларны, бәйләргә менә
носкиларны хәт балаларга да күрсәтәбез, ничек эрләргә кирәк моны. Орчык өмәсе ул әби бабайлардан мирас булып калган бәйрәм. Балалар моны үз күзләре белән күреп кенә калмады, үзләре дә әлеге эшләрне башкарып карады. Орчык йон турында табышмаклар чиште. Мне очень понравилось, как нам рассказывали про веретено, как... Миңа бик ошады, орчык белән эшләп тә карадык, йон эрләдек. Ир-егетләр бик матур итеп гармунда, курайда уйнады. Очень красиво играли на баяне и флейте. Үткәннәрне киләчәккә бәйләп, авылыбызның борынгы сәнгатьләрен, һөнәрчеләр авылы дигән данлы исемен саклап калырга юнәлдерелгән эш дәвамлы булсын. Туган телләр һәм халык бердәмлеге елында бу аеруча актуаль. Әлмәтнең нефтяник хоккей әзерлеге үзәге бозында 16 яшькә кадәр яшь үсмерләр арасында федераль округларның җыелма командалары беренчелеге башланды. 23 ноябрьдән 3 декабрьгә кадәр илебезнең иң көчле хоккейчылары катнашында ярышлар узачак. Беренче көннең соңгы уенын безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Иделбуй федераль округы һәм Себер федераль округы матчы алдыннан Татнефть ашыгы акционерлар җәмгыяте генераль директоры урынбасары, нефтяник хоккей клубы президенты Ринат Шафигуллин катнашучыларны һәм калабыз кунакларын сәламләде. Хоккей в Татарстане это спорт номер 1. Татарстанда хоккей беренче урында тора. Хоккей егетләрдән эшкә җаваплы карый торган иратлар үстерә. Спорт характер тәрбияләүдә дә ярдәм итә. Россия хоккей федерациясенә мондый ярышларны шәһәребездә уздыру мөмкинлеге өчен рәхмәт. Біз булдырган шартлар командаларга нәрсәгә сәләтле булуларын күрсәтергә мөмкинлек бирер дип ышанам. Этих соревнований у нас, я думаю, что те условия, которые мы создали, они позволят командам показать все, на что они здесь способны. Ринат Шафигуллин командаларга матур уен теләгәннән соң Татарстанның күркәм традициясе буенча барлык командаларга да баллы күчтәнәчләр, милли ризыгыбыз булган бауырсак тапшырылды. Уен башланды. Беренче һәм икенче периодта Иделбуй федераль округы үзенең актив позициясын билгеләде. Алкаларны ул кертте. Себер федераль округы 49-53 минутларда уянды һәм 2 алка кертте. Иделбуй федераль округы командасы составында 6 алкадан 3 алканы нефтяник спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр кертте. Никита Ракчеев исәбендә 2, Николай Ярышкадан 1 очко. Күрше аренада узган Ураль федераль округы һәм Төньяк Көнбатыш федераль округы уены да 6-2 исәбе белән тәмамланды. 4 көн барган җыеннарга Уфадан 7 кеше килә. Сайлап алуны 4 уза. Араларында Альберта. Егет хоккей белән 10 елдан артык шөгыльләнә. Абыйсы хәвәскәрләр белән уйнаса, үзе киләчәген хоккей белән бәйләргә һәм югарырак лигаларда уйнарга теләвен яшерми. Мы будем играть 23, 24, 25, 27, 28, 29 числах. Безнең 8 уен булачак. Беренче өчлектә кем булачагы билгеләнәчәк. Хоккей белән киләчәкне бәйләргә телим. Максатка ирешергә яхшырак булырга омтылам. Я же ради этого с 4,5 лет хожу. Надо идти за целью, стремиться быть лучшим. Альбертның уңышларында әтисенең өлеше зур. Заманында Радик абый футболга килә һәм шунда калады. Улның капкачы булуын теләмәгән. Үзе футболда капкачы булгач, команда җиңелгән чакта гаип капкачыга төшә. Шуңа күрә ди. Я хотел, чтобы он был... Мин аның кыр уенчысы булуын теләгән идем, ләкин ул үзе капкачы булырга теләде. Үгетләдем дә килештем инде. Я его переубеждал, так и не смог. Потом я смирился. Иделбуй федераль округы командасы составында 15 яшьлек Ратмирның уйнаган карарга әнисе һәм энесе килгән. Бүген егет нефтяникта шөгыльләнә. Киләсе елга Спутникка күчәргә тели. Якыннары аның хыялы чынга ашуга ышана. Ой, на хоккей мы пошли с 4 лет. Вот, и с того времени, но первое 4 яшьтән хоккейга килдек. Беренче вакыт бик теләмичә булса да, хәзер иң яраткан спорт төре. Менә кече улыбыз да хоккей белән шөгыльләнә. Күп вакытыбыз биредә уза. тоже занимается хоккеем. Вот, и основную часть времени мы проводим здесь. Беренчелек кысаларында көн сайын 2 бузда 4 уен уза. Барлыгы 36 уен булачак. Көндез узган Санкт-Петербург федераль округы белән Көньяк федераль округы матчы 11-1 исәбе белән төгәлләнсә, Мәскәү белән Ирак Көнчыгыш федераль округы 5-1 Мәскәүләр җиңүе белән тәмамланган. Әлегә шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Рафаэль Сафин сезнең белән сау булашабыз.